Татарстанда медицина хезмәткәрләренә коронавируска каршы вакцина ясау дәвам итә. Республикага 3000-гә якын спутник В прививкасы кайтарылган. Алар башкала хастаханәләренә таратыла, 16-нчы хастаханәдә әлеге исемлеккә кергән. 16-нчы хастаханәдә медицина персоналының эш көне анкеталар тутырудан башлана. Антитәнчекләргә экспресс-тестлар ясала. Вакцина ясау алдыннан ул мәҗбүри процедура булып тора. Ә прививкалар Россиядә әзерләнгән. Эта инъекция может при укусе покраснеть. Это нормальная местная реакция. В течение 2-3 дней. Татарстанда 3000-гә якын вакцина дозасы бар инде. Медицина хезмәткәрләренең прививка ясау кампаниясе башланды. Алар хәзер коронавирус белән көрәштә иң үзәктә. Пациентларны дәвалау өчен табиблар үзләре сәламәт булырга тиеш. Надеюсь, что антитела выработаются. Антитәнчекләр тиешле күләмдә формалашыр дип өметләнәм. Коллегаларымның пациентларның ничек авыруын күргәч, прививка ясату фикере туды. Беренче прививкадан соң 21 көн узгач, аны кабат ясатырга кирәк. Россия экспертлары хәбәр иткәнчә, спутник препаратының нәтиҗәлелеге 95%-тан артып китә. Вакцина куркынычсыз, COVID-19-га каршы тәнчекләр эшләүне стимуллаштыра. Коронавирустан масса күләм вакцина ясауга килгәндә, Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында аны 2021 елның 1 кварталында башларга планлаштыралар. Нәкъ менә шул вакытта республикага прививкаларның яңа партиясе кайтарыла. Вектор фәнни үзәге тарафыннан эшләнгән тагын бер вакцинаны тикшерүләр дә дәвам итә. Ул теркәлгән инде, бәлки киләсе елда Татарстанлыларга шушы төр препаратны кулланып прививка ясый башлаулары да мөмкин. Айзилә Батырханова, Вадим Струминский, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.